Пушистый синий фазан, яңа гына алып кайттык Москвадан. Мөхәммәдиевлар хуҗалыгындагы яңа төр фазаннар бу әле беренче көннәре генә. Бу кошлар яшелчәне яратып ашый ди Марина Мөхәммәдиева. Аның хуҗалыгында 150дән артык фазан бар. Бу фазаннар безнең обыкновенный фазаннар, охотник фазаннары дип әйтәбез инде без аларны. Сирәк кошларны ул 4 ел элек Азнакайдан авылга күченеп кайткач үрчетә башлый. 20 ел укытучы булып хезмәт итә, эштән киткәч күңел өчен берәр шөгыль булдырырга уйлый. Беренче пар гади фазаннарны Башкортстаннан алып кайталар. Бу эштә аңа тормыш иптәше ярдәм итә. Керенә үрчетә башладык. Өйрәндек башта шушы охотниклар белән яшәргә, алар безгә өйрәнделәр, без аларга өйрәндек. Соңыннан инде кызыга әкрен-әкрен беренче елны бер пар алдык, икенче елны 2 пар алдык. Шулай итеп үрчедек. Мөхәммәдиевларның хуҗалыгында хәзер 10 төр фазан яши. Көмеш, лимон, алсу фазаннар. Мондый исемнәрне аларга төсләренә карап биргәннәр. Гадәттә фазаннар гади тавык нәрсә ашаса, шуны ашый. Бу бодай, арпа, комбикорм 200 кошны ашатыр өчен атнасына 50 килограмм ашлык китә ди Мөхәммәдиевлар. Һәр пар кош айрым читлектә яши. Гадәттә аталары матур була икән, ана кошлар киресенчә күзне камаштырырлык буяулары белән мактана алмый. Фазаннарны карарга дип каян гына килмиләр ди Мөхәммәдиевлар. Фазаннар, беләсезме, тавыкка караганда даже проще алар белән. Аларга сквозняк булмаса, достаточно, лишь бы сквозняк булмасын кыш көне. Мен көн сайын торам, алар янына чыгам, сөйләшәм, йөрим, алар миңа иптәш. Специальный условиялар бу хәтле кирәк түгел. Менә искусственно менә шулай урманга, табигатькә якынлаштырып, менә шулай лапчатниклар җыеп җыябыз инде без аларга. Яфраклар алып кайтып менә. Монда безнең цесаркалар, булар инде тавыклар. Кечкенә генә шөгыль хәзер зур эшкә үрелеп бара. Килгән кешеләргә кызык булсын дип фазаннар янына башка кошкорт, бентам тавыклар, цесаркалар, кечкенә үрдәкләр, тавыз кошлары алганнар. Хуҗалыкларында тиен белән дикобразлар да яши. Хайваннарны мен икешәр парлап алып кайтам инде. Алар бергә үсәләр, бергә ашыйлар. Шуңа күрә инде парлап алабыз без бөтен әйберне. Без аларга өйрәнеп кенә маташабыз. Тормышларын бик нык изучаем ди инде. Алар безгә өйрәнәләр, без аларга өйрәнәбез. Бик матурлар инде, кызык инде. Мөхәммәдиевлар хәзер фазан фермасы төзеп, авылларында агротуризмны җәелдерергә хыяллана. Моның өчен бөтен шартлар да бар ди алар. Азнакайдан Филүзә Хәмидуллина, Эрик Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.